Исәмсез хәерле көн, хөрмәтле җитәкчеләр, хөрмәтле журналистлар. Бүген безнең брифинг багышлана балаларның сәламәтлеген кечкенә яшьтән кайгырту, сәламәт яшәргә өйрәтү, мәктәпләрдә сәламәт туклану һәм спорт секцияләре аша балаларның физик сәламәтлеген кечкенәдән формалаштыру. Бүген без беренче тема итеп башлап җибәрәбез. Кышкы сәламәтлек декады нәтиҗәләренә анализ ясауны һәм сүзне биреп китәбез. Район башкарма комитетының яшьләр белән эшләү, спорт һәм туризм бүлеге җитәкчесе Дениса Нәсибовага рәхмәт итәбез, Дениса Нәсибович. 28 декабрь 2020 елдан 10 январь 2021 ел кадәр вакыт аралыгында айрым план нигезендә спорт һәм сәламәтлек декадасы кысаларында күп кенә спорт ярышлары оештырылды һәм шулар турында кыскача гына анализ ясап китәбез. Ул безнең 28 көнне декабрь көнне җанлы ярышлар башланып китте. Балалар арасында ул безнең бу ярышларның 64 бала катнашты һәм әйтергә кирәк, һәр катнашкан бала кышлыгының беләген әлеге ярышлардан алып канәгать белән кайтып китте. Инде шулай безнең инде үзәк ялкы вакытында кышкы сабантуй дигән ярышлар үткәрелде. Монда җирлекләрдән һәм оешма предприятие учреждение команда катнашты. Барысы белән 20 җирлек үзләренең командасын куйды һәм 13 оешма предприятие район үзәгеннән үзләренең әкияти персонажлары белән чыкты һәм әйтергә кирәк, бу бик матур гына бер чара булып тора. Һәм инде быелгы елга чыкканнан соң безнең балалар белән иң беренче булып шахмат ярышы башланып китте. Балалар иҗат үзәгендә шулай кышлыгы призна дип аталган ярышлар ул. Анда безнең барысы 47 бала катнашты һәм бөтен балалар инде шулай кышлыгының бүләкләрен алып кайтып киттеләр. Өченче көнне безнең зурлар арасында шаңгы ярышы булды. Һәм инде анда бик күп җанлысы катнашмаса да, барыбер дә шаңгы базасы буш тормады. Анда да шулай һәрбер катнашучы медаль һәм кечкенә генә кышлыгы бүләкләр белән алып кайтып киттеләр. Суксу авылында безнең зурлар арасында төбәк ара волейбол ярышы булды. Анда безнең 8 команда катнашты. Шул 8 команда арасында 2 команда безнең балалар командасы иде. Һәм әйтергә кирәк, 65 шушында егетләребез 65 егетләребез шушында безнең кешеләрен сынадылар. Бадминтон буенча балалар арасында безнең 3 көнне ярышлар үткәрелде. Һәм бу ярышларда безнең 29 яшь бадминтончы катнашты. Өстәл теннисы буенча безнең 4 көнне шулай ярышлар үтте. Һәм инде монда бераз күбрәк 39 балабыз безнең ярышларда катнашты һәм кышлыгы бүләкләре белән бүләкләрне матур итеп кайтып киттеләр. Әле безнең бүгенге көнгә кадәр дә мини-футбол буенча зурлар арасында планлаштырылган ярышлар бар. Ул безнең 4 январьдан башланды. Һәм бүгенге көндә 9 команда монда 2 группага бүленеп, беренче әйләнеш уеннарын тәмамлап киләләр. Өстәл теннисы ярышлары безнең зурлар арасында да оештырылды. 5 көндә булды бу. 21 безнең өстәл теннисы яратучы төрле яшь категорияләрендә үзләренең көчләрен сынады. Мини-футбол буенча шулай безнең 5-6 көнне Иман спорт комплексында ярышларыбыз үтте. Барысы безнең 100 бала катнашты. Һәм инде бер көнне инде монда Алабугада команда чакырып, шулай итеп иптәшләр чыгышы үткәрелде. 5 көнне шулай безнең Азнакай шәһәрендә яшь шахматчыларыбыз барды. Һәм анда ветераннарыбыз да катнашты. Шифа Сәүдә призына әлеге ярышларда матур чыгыш ясап, ул яшь шахматчыбыз анда барып призларны ялап кайттылар. Иң олы ярышларның берсе бу инде безнең 6-7 көнне көрәш буенча ярышларны үткәрдек. Анда 2 көн көрәштеләр. 95 безнең яшь көрәшчебез әлеге ярышларда бик алышты һәм 12 зурлар арасында көрәшчебез дә үзләренең көчләрен сынадылар. Йөзү буенча безнең 7 көнне Дулкын бассейнда ярышларыбыз үтте. Анда безнең барысы 47 яшь йөзүчебез шушында үзләренең көчләрен сынадылар. Шулай 7 көнне безнең Мөслим районына балаларыбыз, волейболчыларыбыз иптәшләр чыгыш алды. Һәм анда 3-нче урынны яулап кайттылар.
Әйтергә кирәк, шулай ук әлеге балалар өчен зур уңыш дип. Волейбол буенча безнең 8-9 көнне шулай ук Иман спорт комплексында ярышлары узды. Бик зур булмас дигән идек. Бу ярышларда барысы 10 команда катнашты. 100 безнең яшь волейболчыбыз шушы Иман спорт комплексында кичкә кадәр үзләренең көчләрен сынадылар. Яшүсмерләр арасында безнең инде бу елгы сыелда гер спорты буенча ярыш үткәрергә булдык. Ул безнең 8 көнне үтте. Һәм инде монда безнең 17 яшүсмерләребез үзләренең көчләрен сынадылар. Һәм әйтергә кирәк, ярышлар оешкан төстә генә үтте. 8 көнне безнең шулай ук Ингел абый Гали Улович Маннапов призына балалар һәм зурлар арасында ярышларга үтте. Барысы безнең 59 шахматчы катнашты. Шулар арасында 11 шахматчыбыз өлкән шахматчылар категориясында. Шахматка килгәндә инде көн саен диярлек онлайн турнирлар үткәрәләр безнең шахматчы остазларыбыз көн саен безнең балаларыбыз компьютер аркылы онлайн ярышларда теләге булганнар катнашып баралар. Шулай ук безнең инде волейбол буенча регионнарда итешәчә ярыш үткәрелә. 10 январь көнне монда безнең килде Нефтекамский, Җәлил һәм Бакалы командалары 2009-2010 елгы балалар арасында турнир үткәрелде. Шушыларны санаганнан соң инде безнең инде 10 көнгә барысы 21 ярыш үткәрелгән булып тора. Һәм инде 1117 безнең катнашучы әлеге ярышларда балалар һәм зурлар җанлысы ярышларда катнашкан булып торалар. Аның өстенә инде безнең сәламәтлек һәм спорт бригадасы кысаларында җитәкчелек тәкъдиме белән инде готов труду и обороне шаңгы спорты буенча шушы испытанияларны үтәү буенча инде график төзелгән иде. Ул инде безнең 5 январьдан бирле бара. Инде менә бүгенге көнгә ул аның фәкать 2 генә категория үткәрә алмый калды. Ул безнең һава шартлары белән бәйле. 13 көнне инде менә безнең -32 градус без ул ярышларны күчердек һәм инде 14 көнне 26 градус ул ярышлар әлегә резерв көннәргә күчте. Кичә менә безнең станция бик матурын әйтеп, гөтөннәр буларак тапшырды. Шаңгы спорты буенча безнең январь аена шушы шаңгы спорты буенча нормативларны тапшырып үтү каралган. Инде шушы ел вакытларында һәм инде 3-нче җирдә һәм уку елы дәвамында шушы спорт балаларны спортка тарту йөзеннән районыбызда безнең 2 спорт мәктәбе эшләп килә. Һәм инде анда безнең 14 төр буенча остаз мөгаллимнәр шөгыльләнә. Безнең кышкы спорт төрләре буенча Лашын спорт сарае, Лашын спорт мәктәбе эшләп килә. Анда безнең барысы 362 бала хоккей һәм шаңгы белән шөгыльләнәләр. Инде безнең җәйге спорт төрләре дип атыйбыз. Ансы зуррак мәктәп, ансы спорт мәктәбе дип кенә атала. Монда инде безнең көрәш буенча, бейсбол көрәш буенча, дзюдо, гер өстәл теннисы, бадминтон, җиңел атлетика, йөзү, волейбол, баскетбол һәм футбол төбәкләрендә барысы безнең 2020-2021 елда 829 бала үзләренең осталыкларын арттыралар. Һәм инде 21 остаз тренер кул астында әлеге балалар безнең районыбыздагы спорт формаларында үзләренең күнекмәләрен алалар. Спорт формалары эшчәнлегенә килгәндә инде безнең бу спорт сарае үзенең эшчәнлеген быелгы сыелга чыкканнан соң инде 1 январьдан эшләй башлады. Инде Батыр спорт комплексы, Долкан yüzü бассейны, шаңгы базасы, Иман спорт комплексы үзләренең эшчәнлекләрен 2 январьдан башлап җибәрделәр. Менә бүгенге көндә үз эшчәнлекләрен дәвам итәләр. Килгән балалар белән системалы шөгыльләнәләр. Инде тренерлар белән тыш вакытта да инде
өлкөнлөр килелер икән, шушы спорт формаларында алар үзләренең сәламәтлеген ныгытып, төрле спорт төрләре буенча шөгыльләнеп кайтып китә алалар. Бу спорт сарае буенча анда безнең инде күпчелек вакытта массовый катание куела. Ул куела шул вакытта, әгәр дә безнең первенство Республика Татарстан кысаларында 5-нче, 7-нче, 9-нчы елгы егетләр һәм 7-нче елгы кызлар арасында ярышлар булмаган очракта инде. Әле авыл мәктәпләре Байсар мәктәбе шушында нигә бу спорт сараена шөгыльләнә башлаганы, быелгы елда уларны дәвам итәрлек дигән өметтә калам. Әлеге формаларга инде авыл мәктәпләреннән багылды. Безнең вакытында yüzүгә төшә башлаган иде. Сәфәр мәктәбе үзләренең багаларын кызыксындырып шушында төшә башлаганнар иде. Инде кызганычсыз вакытта ул әлегә тукталып торды. Һәм инде гимназия үзләренең бер физкультура сәгатен шушында бассейн абсың үткәрә иде. Нөркә базасында безнең хәзер гимназиянең шуңгы дәресләре шунда үткәрелә. Анда инде трасса салынды. 1200 метрлы анда да кешеләр хәзер безнең күренә башлады. Бу декада ярышларында инде шуны әйтергә онытканмын. Авыллардан да балалар төште, кызыксындылар. Һәм инде үзләренең физик әзерлекләренең ни дәрәҗәдә икәнен күреп кайтып киттеләр. Һәм инде киләчәктә дә шушы ярышларда катнашырбыз дип дигән теләктә калдылар инде алар.